Короче, дөй бутқаһы бешердем. Тәмлеген әйтеп тостылар эшләнем. Авыл күкәйдәре бешердем. Лимончик кырктым. Сәй яһаным. Машинабыз туңған келіп тұрып. Оказывается, тышта капец суық екен. Біз кеттік неге электросетьқа. Хәзер, короче, біз йөрибез документтармен. Үйде эшләп бүттік тә. Ито до конца эшләп бетмәгән әле. Но хәзер уже документтар артынан йөрергә кирәк. Көне-төн шу документ артынан йөрибез. Туктар, короче, карагыз, машина иреп тә бетмәгән. Менә тишикләр генә бар. Альберт анда танк өстендә китеп барган, нимә китеп бара. Бер нәмә күренмәй. Едем как будто в танке. Нимәкәй? Мені даешь андыны күчерге ярамай. Ниште? Ну, гай запрещено машиналы йөрергә. Ну, ты урамысың да. Урам дишинда. Трасса асман. Короче, Альберт танкист. Карагыз, ничек китеп бара. Иелеп кайтып карап. Танк өстендә һаман хәзер ата баштай уже. Короче, достар, шып-шыңгыра машинага утырайым. Бер мужик миңа тәдрәгә тукылдата. Күрдегезме? Хамы? Қалай қорқыттығыз? Халилге кетіп болам. Халилге кетіп? Әбелден бе? О, қарағыз, достар, мен, короче, бұнда землякты осыраптым. Бұл, короче, Әбелилден, Халил ауылынан, менің ауылдашым. Кем бәден еште бірейін бұл? Ешеймін өйлемін. Өсін ма? О, нешесе қаяқ қызақтап алайым әлі. Әйсік бұнда келіп соқты бұл? Өсек, ұдам кетіп. Мурзабаев Илсур. Тәк Халил ауылына Әбелил райына сәлем етелі. Халил ауылы Әбелил районына сәлем. Ишеттіңізме, достар, яқташымды осыраттым. Вот нежданны негадыны қызық, ай. Уамада, тәбі өтімі, уи. Уамада, уи. Звук ты кончился? Да. А как надо было? Там надо вот так надпись одна, надпись вторая и надпись третья, типа не убирается. Короче, достар, хәзер мен һеҙгә эшләйем обзор покупок нимә алдык кисә Леруанан. Бына ошоны алдык без Леруанан. Ана ошо паласты алдык, Альбертона распаковывать-та. Аның хакы где-то 7600 генә. Үҙебез белмәй только менә залга тап киләме, юкмы икән. Но хәзер түшәп карайбыз инде. Короче, достар, бына ошундай палас. Бына вроде как тап килә диванга. Ошундай нежный гына төстәр. Йомшак кына, вообще приятный гына йомшак. Ошундай оттенктары бар, голубоватый, коричневатый, ак, шунда беж. Ну, вроде матур. Вроде как. Был паласты, кстати, хайланы Альберт. Был настоящий шерсть түгел. Был искусственный шерсть. Искусственный шерсть была микан вообще. Короче, синтетика инде был палас. Палас түшегенге сразу уютно гына болып кетті. Evet. А то вообще, блин, стораларда yok. Люстрала yok ана, хаманда люстра yok ана, бір лампочка ілініп тұра шында. Мына Альберт хәзер наконец-то залға люстра қоя. Мен видео төшіргенім, хаман лампочка тұра теп люстра қоя башланы. Яңы люстра хатып алманы, қоябыз бұрынғы люстрабызды. Достар, наконец-то біздің люстрабыз бар, біз лампочек. Лампочкалар жоқ. Өз лампочкалар нетіп өткендер. Перегорели. Шунан һуң, достар, еще мен Икеанан кисә алдым ошындай полочка. Бұл теге душевой кабина исенә куя торган. Бында всякий шампунь, һавындар тыга торган. Потому что, достар, бына карагыз, безнең душевой кабина исендә полочкалар юк. Представляете, шундай да душевой кабина була икән, без полочки и без көзгө. Вот. Бұл, короче, Икеала ошындай полочка 200 нисә һумга һатыла. Беләгез, мен полочканың исеме нисек? Тискен какой-то. Эй, бұның, короче, бар присоскалары. Мына, ошолар присасывать етті. Ша, и ошолар. Осы присасывать еттілі ақырын. Ала, көрдіңіз бі?
Вот, и шулай итеп присасываться итәләр душевой кабинага. Бына әлбәт куеп та куйды. Бына теге полочка, теге тискен тигән. Бына шунда теге шампунь, һавындар тыгып куйдык. Потому что әйтәм бит, үзенең полка юк, неудобно. Ну, короче, регулируется. Можно өскә куярга, астка куярга, әйттем бит, на присосках. Шуннан соң, достар, без алдык спальняга палас. Бына ошондой палас алдым. Какой-то сероватый, бежеватый, желтоватый, әле мындай непонятный инде. Шторалар алманым, һаман да. Шторалар алманым, чөнки окшаган шторалар булманы. И хәзер менә паласка тап килтерергә кирәк бит инде штораларны. Белмәм нинди штораларга даже менә тирәгә хрен, ой, извините, фиг знает. Мен дизайнер түгел бит инде, инәң башы. Белмәм, ничек тап килтерергә, матур итеп эшләргә хочу. Ну, минең матур килеп сыкмай, белмәм. Миңа окшаган әйберләр әлбәттә окшамай, уга окшаган әйберләр миңа окшамай. Короче, иреш талаш, вообще, короче, капец полный. Единственный менә шул нидә эшләп куйдык инде кухняны, и то до конца түгел. Менә кухняла ошулай, менә тюль куйдык, менә матур гына тюль, люстра алып куйдык, менә наконец-то тоже какой-то бер странный люстра. Тюль менә ошундай матур булып тора, вообще. Нык матур тюль. Дизайнер булмагас белеп булмай. Тап киләме, тап килмәме? Менә тирәле опять-таки бардак. Менә карагыз, достар. Бында белмәйм нимә куярга, был мөшкә, непонятно тоже. Короче, многое непонятно еще. Нисек эштә бетербе до конца. Спальняла әйберләрне куеп бетә алмайм, достар. Потому что был шкафка әйберләр һыйманы. Менә күрәһегезме, весь әйберләр мешоктарда яталар. Ана һаман да постель, анда өйелгән да коробкалар. Чөнки, достар, безнең теге өйдә гардеробная комната бар иде. Бында гардеробная комната юк, потому что одноэтажный гына өй. Шуның аркасында весь менә әйберләр, которые гардеробныйда яткан, зимний киемдәр, шунда постельдар, ястыктар, подушкалар инде. Весь менә ошо мешоктарда яталар. Кайда итергә белмәйм. Заказать иттек встроенный шкаф. Хәзер күрһәтәм кайда була ул. Бына ошында, менә сескә тора, ошында була встроенный шкаф. Яңа ел алдынан гына килеп куябыз инде. Шунда без постельдәрне тыгам инде, зимний курткаларды. И ошында буласак встроенный шкаф. Әллә нисә мәртәбә әйткән бар, ошо теплый веранда безнең менә тоже весь киемдәрне штып элеп куярга, бөтен обувьтарны штып бында тыгырга, дип уйлайм инде. Опять-таки ул шкафтарды алып килеп куялар только яңа ел алдынан гына. Шуга пока никак не получается до конца распаковываться. Шундай хәлләр, достар. Урмандарға керһәм, нәйнә. Эй, нема кайфлы, жүз кулатманың да уйнам басы. Что да яшнама, білмей ортам. Мен утындан да ауыр, что ли? Утындан да ауыр, что ли? Эй, ты, ой, Аллах. Мен вообще как пушинка вообще-то. Юн хамақ қына. Неме урал алған, эй? Не фараон. Был, короче, египетский какой-то фараон хама утра. Был, короче, менің камераға қорқып, уже уранып алған. Представляете, мені қарағадайлы. Қалай простыняға уранып, утырып алған. Короче, біз хәзір черде, біз рахатланып тұрып. Біз египетский боги... Кімдер? Фараон емей. Біз, короче, фараоны какие-то египетские. Оқшыға түрініп алды, қошқайтып. Ну, аты оятты қауымына. Короче, тұлтап қарағыз мына Альберттің шапочкасын. Неге де алған? Горячая штучка. Альберт вообще горячая штучка на самом деле. Сын айтам, сын. Альберт. Был маска. Маска от чего? Фиг знает от чего, но менің әсейім кел шул масканы қоллана. Мына, короче, разводить-то бал, 50 на 50. Бал мына тозы. Скраб іште, скраб. Немелей маска бұхынды, скраб. 50% бал и 50% тоз, а можно и сода. Вот. Маска скраб. И шуның менән менеп китәбез эләүкәдә чилдәргә. Мына как раз таки меня сакым 2 прыщ. Мына бер прыщ. Енді көдіріп меня прыштар салып тик тора. Мына онда еще кызар бер эме салып килә. И шунан һуң шу маска менән әсәйем әйтә чилдәргә. До конца виз агып төшкәнсе.